Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында полиглот тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән мин, Гөлүсә Сынгатуллина. Кил өйрән, и туган бер башка телне, бүтән телләр белү яхшы һөнәрдер. Катыштырма вәләкин телгә телне, тел уйнатмак наданлыктан әсәрдер. Атаклы шагыйребез Дәрдемән күп телләр белүенә карамастан, ана телебездә язганда сөйләмендә чит ят сүзләрне аралаштырмаган. Кызганыч ки, бүгенге көндә сөйләмебездә рус сүзләре белән бер рәттән мәгънәләре ягыннан дөрес кулланылмаган татар сүзләрендә очратырга мөмкин. Соңгы вакытта хәтле, кадәр шак сүзләренең дөрес кулланылмаган очракларына еш тап булабыз. Бу өч айрым мәгънәле сүз буталып бетте кебек. Язучылар уйлап нитеп тормый, хәтлеме, кадәрме, шаклымы язалар да язалар. Сөйләмебездә дә шул ук хәл. Кадәр күләмне аңлата. Мәсәлән, шишәне бугазына кадәр тутырды. Шак сүзе вакытны. Мисал өчен, балачак, таңга чаклы. Хәт озынлыкны, шикне аңлата торган сүз. Әйтик, хәттин ашма, күпергә хәтле. Кызганыч ки, йылкып белән йылып сүзләрдә буталып бетте. Газета журналларының берсендә кем килеп йылкыр безне дигән мәкалә басылган. Бу очракта йылкыр сүзе дөрес кулланылмаган, чөнки анда бәладән коткару, йылып алу, ярдәм итү турында сөйләнә. Йылу, бәладән коткару, акча белән яки рухи яктан ярдәм итү, мәгънәви гамәл. Йылку, тамыры белән тартып чыгару, чәчне йылку, суйлган тавыкның йонын йылку, нәрсәндә булса тартып чыгару, бәдәни гамәл, чиратсыз күргән кешене чираттан йылкып чыгару. Сүзлекләрдә искәү белән иснәү икесе бер мәгънәдә бирелгән, ләкин алар арасында аерма шактый зур. Кайвакыт барыгыз урамга чыгып, һава иснәп кирегез дигән җөмләне еш ишетергә туры килә. Ихтибар, һаваны сулыйлар, әйберне исниләр. Иснәү, газны иснәп карау, ягъни нюхать. Иснәнү, кунакка чакырылмаса да, чакырмаслармы икән дип өмет итеп йөрү, шымчының иснәнеп йөрүе. Искәү, йокы килгәндә авыз ачып искәү, зевать. Менә бер мисал, искәндә авызыңны кулың белән каплап искә. Сабышу белән салышу бер караганда игзәк мәгънәдәш сүзләр кебек. Дөресен әйтергә кирәк, алар инде чыннан да игзәкләр кебек кулланыла башлады. Гәрчә бу ике сүз капма-каршы өч мәгънәгә ия. Танымаганга сабышты әсәренә күз салгач, шул аңлашыла. Хикәядә сүз танымаганга салышу, танымаган булып кылану турында икән. Димәк, әсәрнең исемендә хата бар. Сабышу, дучар булу, ширгә сабышу, шир яктыру, сары сагышларга сабышты, ширгә сабышты. Сабышу, юл сабышу, бер-береңә юл кую, юл сабу. Салышу, йоклаганга салышты, күрмәмешкә салышты, ширләгәнгә салышты, ягъни симуляция, притворство. Шашты белән акылдан язды сүзләре дөрес кулланылмаудан гаҗиз булгандыр. Шашты сүзе кемнеңдер акылдан язганы турында сөйли. Акылдан шашты гыйбарәсе була алмый, акылдан шашмыйлар, акылдан язалар. Шашты, шашкан, шашкан кыяфәттә, шашар дәрәҗәдә дип сөйләү дөрес булыр. Акылдан язды, юлдан язды, йыгыла язды. Тагын шуңа игътибар итәргә кирәк. Соңгы вакытта лаек сүзе артына ни өчендер лы кушымчасы өсти башладылар. Заманга лаек сүзе үзе генә дә җитә югыйсә, лаек рус теленә достойный дип тәрҗемә ителә. Мисал китерик, бу бүләккә ул лаек. Бетте китте. Лаеклы сүзе нәрсә аңлатасың? Лаеклы булса, достойный, баллы бал, тызлы тыз мәгънәсезлеге килеп чыга кебек. Мәгълүматның күплеге юк. Мәгълүматлар тапшырды була алмый, чөнки мәгълүмат үз эченә күплекне дә ала. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Бүгенге тапшыру сезнең өчен файдалы һәм кызыклы булгандыр дип ышанып калабыз. Мин Гөлүсә Сынгатуллина, сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.